Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр! Хөкүмәт исеменнән, Бөтендөнья татар конгрессы һәм шәхсән үз исеменнән сезне барыгызны да менә шушы безнең ун еллык юбилеебызга килү белән тәбрик итәм. Һәрберебезгә саулык-сәламәтлек һәм гаилә бәхете телим. Бик зур рәхмәт сезгә! Хактан да безнең Татарстаныбыз, Казаныбыз көннән-көн матурлана. Безгә төрле өлкәләрдән, төрле районнардан да киләләр, чит илләрдән. Һәм кайдан гына килмәсен, иң беренче без татарлар турында әйтәбез инде. Алар һәрвакытта да безгә әйтәләр, Казаныбыз, Татарстаныбыз, ул безнең баш калабыз. Ул безнең туган ягыбыз һәм без монда һәрвакытта да киләбез. Нинди генә чаралар үткәрмәсәгез дә, безне чакырыгыз дип, рәхмәт әйтеп кайтып китәләр. Менә күптән түгел генә без үзебезнең бөтен дөнья күләмендә меңләп яшьләрне җыеп, өч көн эчендә шундый зур форум үткәрдек. Мин алар белән аралашканда иң беренче сорыйм, менә әйтегез әле, ничек итеп сезне шушы Казаныбызга, Татарстаныбызга тарта дигәчтен, алар әйтәләр, без ди карыйбыз ди, укыйбыз ди, сокланабыз, горурланабыз ди, шуңа күрә безгә монда килү өчен зур горурлык та, үзебезгә зур бурыч та ди. Шуңа күрә, әгәр дә без читтән үзебезнең милләттәшләрне җыя алабыз икән, без иң беренче аны үзебезнең Татарстанда эшләргә тиешбез. Шуңа күрә менә бу яшь башкаручылар телевизион конкурсы инде менә Татарстаннан чыгып, Татарстанда үскән һәм чит чит өлкәләрдә үсеп, яшәп, татар телен, мәдәниятен саклап калган яшьләребез өчен багышлана һәм монда һәр елны җыелабыз. Менә быел инде безнең юбилей конкурсы булгачтын, без үзебезнең иң беренче конкурстан алып бүгенге көнгә хәтле җиңүчеләрне, бик актив катнашучыларны шушыннан соң сәхнәгә басып, хактан да, һөнәри яктан шушы концертлар алып баручы башкорчаларны җыеп, менә шундый бер караганда юбилей концерт ясарга уйладык. Икенче караганда инде бу бит әле унынчы гына, Алла бирса, аннан соң унберенче булыр. Бүтән юбилейлар булыр. Бу йомгаклау концерты түгел, бу безгә икенче алга баруга өмет конкурсы да булырга тиеш. Сезне чын күңелдән менә бүгенге кичке очрашу бәйрәме белән, шушы ун еллык конкурс белән тәбрик итәм һәм бүгенге кич бик матур, мәхәббәтле һәм мөбарәк булсын! Ярларга кагыла. Салмы яр, салмы илдә исәнме диләр. Иркәли, иркәли җанлы ягымлы килен. Радио, телевидениеларда академ вокал ниендә стилендә җырлаучы, ягъни әйтик инде халык телендә әйтсәк, опера җырлаучы, кайчан ишеткәнең бар? Ничә еллар инде ишетмәгәнеңә? Анда попса гына, анда сикерүчеләр генә җырлый. Беләсезме? Менә шул сикерүчеләргә каршы татар моңы бар. Татарның менә мондый моңнары бар, мондый әсәрләре бар, шундый композиторлары бар. Менә шуларны җырларга кирәк, шулар белән өйрәнергә кирәк, шуларга тигезләнергә кирәк. Татар җырының планкасы бар дигән әйбер менә шул татар моңында күренә. Ул 100 елдан соң булачакмы? Шикләнәм. Үзебез булсак, булырбыз. Ә тел мәсьәләсендә татар моңы нинди роль башкарды? 10 еллык. Менә шагыйрьләрнең бар язган китаплары. Бик күп шагыйрьләр э, э, шигырьләр иҗат итәләр. Һәм бик күбесе фәкать музыка аша пропагандалана. Шигырьләрен җырга салганнан соң. Шул шагыйрь. Бар бик күп. Әлбәттә инде Пушкинның Евгений Онегины бар әле. Тукайның э, әсәрләренә җырлар бар. Бар Фәкать Гөлшат Зәйнәшә, Роберт Миннуллин кебек утырган җырлар гына язып утыручылар шагыйрь. Роберт абиның бар әлбәттә башка әсәрләре. Ә җыр аша, музыка аша популярлашу ул киң таралган әйбер һәм җиңел вариантта. Мәскәү татарлары актив булдымы бу татар моңында? Мәскәү өлкәсе һәм Мәскәү татарлары. Мәскәү татарлары гомумән актив булды. Бер семьядан Яруллиннар семьясы, алар Сергач ягыннан чыккан балалар, икесе дә Марат та, Ренат та икесе дә беренче премия лауреатлары. 2014 елда мин беренче катнаштым шундый матур, шундый бөек конкурста. Шул, шул вакыттан, наверное, шулай 2014 еллардан иҗатым минем зурайды, күбәйде. Җырлар, мин күп кенә җырлар язырга тотындым, аннары альбомым чыкты, аннары концертларым булды беренчеләрем. Шуңа күрә бу минем өчен бик зур толчок бирде татар моңы. Күп дуслар, күп знакомстволар. Шуңа күрә бу конкурста яшь талантларга катнашырга кирәк обязательно, чөнки берләштерә. Алга да шундый конкурслар күбәя генә барсын, моңнар арта барсын, талантлар күбәя барсын бездә. Мәскәүдә гала-концерт булса, кеше килер идеме карарга? Әйе, әйе, мин уверен, 100% халык килер иде, чөнки бездә Мәскәүдә дә шулай ук бик каты халык моң ярата, җыр ярата, көй ярата. Шуңа күрә бездә дә с удовольствием, миңа кажется, халык килер иде. Бүген әллә җырлыймын гына, кемнәр? Җырладың дип әйтмим. Бүген әнием иҗат иткән, әнием язган сүзләренә Гөлназ Закирова көе «Кемнәр сине шулай яратыр» дигән җырны җырладым. Ул минем иң яраткан җырларымның берсе. Сөям сине, сөям, сөям сине генә, Беләсеңме иртә кичләрен. Көндез күз алдымда, төнлә төшләремдә, Ашкынадыр сиңа хисләрем. Сөям сине, сөям, сөям сине генә, Беләсеңме иртә кичләрен. Көндез күз алдымда, төнлә төшләремдә, Ашкынадыр сиңа хисләрем. Ашкынадыр сиңа хисләрем. Ашкынадыр сиңа хисләрем. Сөям, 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 сөям. Бик зур рәхмәт. Татар моңы лауреаты Мәскәүдән Марат Яруллин Бик зур рәхмәт. һәм Сәйдәш бию төркеме җитәкче Таһир Латифуллин. Минем энекәш Марат Яруллин катнашкан иде 2014 елда һәм дә регионнар арасында ул беренче премия лауреаты булып кайтты. Аннары ул мине тирәнрәк таныштырды бу бу проект белән, татар моңы белән. Мин шуннан ук яратып куйдым бу проектны һәм дә үземә шундый бер цель сымак куеп, үзем дә катнашырга булдым. Әлбәттә, монда өстәп китәргә кирәк, безнең әнинең, безнең әнинең ул хыялы иде, чтобы мин килеп татар моңында катнаштым һәм дә мин әнинең хыялын тормышка ашырырга тиеш булдым һәм 2016 елда мин бу зур, күркәм, матур проектта катнаштым һәм дә шулай ук регионнар арасыннан мин беренче премия лауреаты булдым. Гомер буе татар моңында үскән, шулай әйтик, татар моңын обшир, обшир Ничә яшьсең? әгәр дә алсак, миңа хәзер 36 яшь. Безнең гаиләдә, безнең семьяда һәрвакыт татар моңы яңгырады. Ник дисәк, безнең әти гомер буе баянда уйный, үзе җырлый һәм дә 21 елдан артык ул мәдәният бүлегенең рәисе булып эшли. Һәм безнең гаиләдә, безнең семьяда һәрвакытта моң бар иде. Безгә әти аны ала, әти белән әни аны передавать иткән һәм дә без үзебез дә хәзер саклап киләбез, үзебезнең балаларга аны бирергә тиешбез. Татар моңына кире итеп куйганда, кире кайтканда, бу проект минем миңа калганда иң матур, иң күркәм, ник дип әйтсәк, монда чын татар җырлары. Чын татар көй ишетеп була бу проектта. Мин үзем дә бик яратам менә шундый сузыбрак җырлана торган җырларны. 2016 елда кайчан катнашкан, мин катнашкан вакытта мин җырладым оркестрда. Бу үзенә күрә минем өчен зур вакыйга, зур событие иде. Ник дисәк, мин аны беренче тапкыр булдырдым аны. Яшәсен, татар моңы булсын, бездән киләчәк буыннар катнашсыннар бу проектта. Теләкләребез шул. Язмышым минем шунда, Туган якын чакыруы, Торналар тавышында, Туган якын чакыруы, Торналар тавышында. Язмышым минем шунда, туган якның чакыруы, торналар тавышында. Туган якның чакыруы, торналар тавышында. Ун ел диделәр, әйме? Ун елга бер мин чакырулы, балконнан ике билет бирделәр, мин килеп утырдым. Татар моңына. Гомумән, бик ошады, бик зур рәхмәт. Ну, татар моңы дигәч, инде мин татар моңы тыңларга килгән идем, нәрсәгәдер ул. Горловой пениедән башланып китте, кызларның киеменә килгәндә бөтенесе бер төрле. Ну, аларына игътибар итмәсәң, бик әйбәт, бик җайлы һәм бик масштаблы проект булырга тиеш иде. Ничектер мин ялгышмасам, татар татар моңы турында мин телевидениедә ишеттем, төрле телеканаллардан, радиолардан. Ләкин интернет челтәрләрендә ул бик әз. Шул ук Инстаграмда да татар моңы концертын, проектын күтәрергә кирәк дигән теләктә калам. Татар моңында комиссиядә утырам, жюрида утырам инде, инде берничә ел рәттән. Әгәр дә инде кирәк булса инде мин сәхнәгә менәм дә, әйтик, кемнеңдер анда баянчысы юк инде, кемдер аккомпанементсыз килгән, сорасалар, Керамай, пожалуйста, уйна калса, тотам да уйныйм. Башлаган инде теге 80 нче елларда, мин шуннан бер утырам. Аның бит инде исеме үзгәрде бит инде. Исеме шул ук калды. Шул ук татар, үзебезнең җырлар, үзебезнең моң, аның теге ние үзгәрсә дә, исеме үзгәрсә дә, җисеме үзгәрми. Татарда гомумән тыйнаклык ул бер төп сыйфат. Ә моң дигәндә, моң бит ул әкрен генә агылып, кешенең йөрәгенә, күңеленә үтеп китә. Менә хәзер нинди моңлы җыр. Аны ничек тә шаулап, ниндидер теге тантаналы рәвештә җырлап булмый. Ул халыкның канына сеңеп калган һәм ул буыннан буынга күчә. Шуңа күрә без ун ел ул, ул әле безнең өченче класста гына әле без. Киләчәктә, бәлкем, бик тантаналы рәвештә алып барырбыз, ләкин бүгенге көндә мин уйлыйм, менә нәкъ шулай булырга тиеш ул. Киләчәктә дә мин бик хыялланам, өметләнәм бу конкурсның дәвам итүен. Мин Базарбай Бикчәнтәев, Кытайда туып үсүче татар егете. Мин 2012 елда татар моңына шушы конкурска килгән идем. Шушы конкурс аша аннары консерваториягә дә кердем. Хәзерге көндә шушында. Ун еллык искә төшереп китәргә кирәк тамашачыларга. Икенчедән, монда гел беренче урынны алган төбәкләрдән Татарстан, Башкортстан инде иң көчле төбәкләр һәм Татарстаннан читтә яшәүче татарлар өчен аерым номинация безнең. Аларның чыгышы. Аларга тагын бер тапкыр килеп Казанны күреп, тагын бер тапкыр менә мин бүген күрдем берничә лауреатны Мәскәүдән килгәннәр. Инде балаларын күтәреп килгәннәр. Теге үзләренең килергә мөмкинчелекләре юк. Әти-әнисен дә алып килгәннәр бала карап торырга. Казан тарта, татарның, аның татар кайда гына яшәсә дә, кем генә булса да, аның мәркәзе Казан, кыйбласы Татарстан. Бөтенләйгә инде бу якларда Кара кышлар киткән бу күлдә Мин дә китәм инде шул якларга карап Тик үкенмәм микән, үкенмәм Мин дә китәм инде шул якларга карап Тик үкенмәм микән, Бармас микән Кулым, булмас микән кулым, Ишкәкләрне ялгыз ишкәлгә. Бармас микән кулым, Тормас микән кулым, Ишкәкләрне ялгыз ишкәлгә. Кемнәрне әйтеп үтим? Менә Азат белән Азат Каримов, Алина Каримова, Фазлыев Азат, Алсу, шуннан кемнәр, Артур Исламов, Рөстәм Насибуллин, Сиринә Зәйнетдинова, тагын чутлап китсәң монда бик күп инде. Шуңа күрә бар, бар, Аллага шөкер. Чөнки элек сорау туа иде, менә алар катнашты, менә аларны күрсәтмәделәр. Марсель, Марсель Вагизов та катнашкан иде, бугай инде, әйе, катнашты ул да элегрәк, беренче елларда. Анда инде бик күпләр катнашты һәм бик күпләр танылды. Миңа калса, ул татар моңы менә бу фестиваль бик зур этәргеч булгандыр аларга. Ягъни нульдән Ярамир А, үзе. Үзе Низаметдинов Мализин. Мондагы татарларга, или читтән килүчеләргә бигрәк тә этәргеч бирде. Төбәкләрдән һәммәсенә, һәммәсенә дип әйтәм. Ул э, читтән килгәннәргә бигрәк тә ни булгандыр, э, зуррак этәргеч булгандыр. Чөнки алар монда үзләрен Казанга килеп, монда мәркәзебез булган Казаныбызда шундагы яшәгән милләттәшләребезгә тану алдылар. Иң гадел татар фестиваль дип әйтеп буламы? Әйе, була. Бер сүзсез, чөнки мин үзем дә э, шушы э, жюри составында утырдым э, һәм анда теге әйдәгез монсы миңа килеп төртте, тегесе килеп төртте дигән нәрсә юк анда. Ничек җырлый, ничек бар, шулай бәяне шулайрак бирдек без. Мәскәү татарлары катнаша иде. Мәскәү татарларына кемнән әйтә аласың? Әйтә алам, Ринат Яруллин, аның энекәше, бит Марат. Тагын Марат Яруллин. Аннан соң Салахов, әле Салахов, Айдар Салахов. Ул инде музыкант буларак танылды. Менә шуларны искә төшерәм тиз генә сораганда. Әйе. Ә, менә гала концертны анда Мәскәүдә оештырсалар, халык килер иде татар моңы. Миңа калса, бу нидә Мәскәүдә ул андагы тамашачылар алар моңны яраталар, безнең халык җырларыбызны яраталар. Шуңа калса, шуңа күрә миңа калса килер килерләр иде. Айгөл Хәйринасова, Нияз Хәмәтшин. Конкурсның башкарма мөдире Татарстанның халык артисты Вил Усманов. Жюри рәисе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Жюри әгъзаларына истәлеккә бүләкләр тапшырыла. Татар моның махсус ун еллыгына багышлап чыгарылган буклетлар. Иң матур җырлардан гына торган диск, язма һәм инде, әлбәттә, сувенир бүләкләр сезгә. Әйе, бизәкле бүләкләр безгә инде берничә ел дәвамында тугры дустыбыз Мәдәният министрлыгы каршындагы халык сәнгате һөнәрләре техникумы тәкъдим итә. Зур рәхмәт сезгә, хөкемдарларыбыз, алга таба да кулга-кул тотынышып, безнең Татар моңы конкурсының алыштыргысыз хөкемдарлары булып калуыгызны телибез. Татарлар, алга! Көчле алкышлар!